исемдә калганнар. Шулай мәшәкатьләнә торгач, Кырлай исемле бездән 7 генә чакрым авылдан Сәгъди исемле баласыз бер ир кеше килеп, мине үзенә алып киткән. Бабайлар өеннән чыгып, Сәгъди абзыйның арбасына утырдым. Бабай белән әби Сәгъди абзыйдан яхшысынмый гына булырга кирәк, мине озатырга чыктылар. Тагы да минем китүемне кызык күргән ялан аяк малайлар да арба тирәсендә җигергәләп йөриләр иде. Арба кузгалды. Сәгъди абзый белән без янәшә утырып киттек. Ул юлда миңа, менә хәзер Кырлайга кайтып җитәбез. Анда әниең каршы чыгып көтеп тора торгандыр. Алла бирса, бездә катык, сөт, ипи күп. Теләгәнчә ашарсың дип, миңа барып җитәргә 2 кенә чакрым калган бәхетләр илә мине җуатып бара иде. Мин дә ачык изләрне бик күптән күрмәгәнгә күрә, ишемнән бик шатлана идем. Бу вакыт җәйнең матур чаклары булганга, әтрафтагы яшел чирәмнәр вә урманнар артык исе булмыйча, үзенең нурлары белән сөеп кенә торган кояш икенче яктан тагын рәхәтләндерәләр иде. Ниһаять, Кырлайга барып җиттек. Сәгъди абзыйның йорты басу капкасыннан кергәч, күп ерак түгел икән. Аз гына баргач, кыймасы читәннән булып, тәбәрәк кенә салам түбәле бер өйгә туктадык. Юлда Сәгъди абзый әйткәнчә, вакыйган минем әни каршы чыккан икән. Ул капканы ачты. Мине ачык изилә каршы алып, арбадан күтәреп төшереп, өйгә алып керде. Тыштагы эшләрне караштыргалагач, атын туаргач, әти дә керде. Кергәч тә әнигә хитабән: "Хатын, бар, балага катык белән ипи китереп бир" дип әмер итте. Әни дәрхәл баздан катык алып менеп, миңа зур гына икмәк телеменең яртысын тоттырды. Мин исә Казаннан кайтканнан бирле җүнләп баш йөзен күрмәгәнгә күрә, бик шәп бер иштиха илә икмәк белән катыкны ялт иттереп куйдым. Тамак туйгач, әнинең рөхсәте илә урамга чыктым. Мин анда чыгып, бадашудан куркып, артыма карый-карый гына барадыр идем. Менә бер заман тирә-ягымны әллә кайдан килеп чыккан авыл малайлары сырып алдылар. Алар һәр көн авылның бер башыннан бер башына җигреп йөреп, бу көнгә кадәр мине күрмәгәнгә, аннан соң минем истә Казаннан киеп кайткан каюлы ситсы күлмәк, башымда да мине Чилегә кире җибәрер алдыннан әнинең миңа сагынмалык булсын дип, төрле төсле хәтфәләрдән кырамалап ясалган кәләпүше булганга, бу Кырлай малайлары миңа бик гаҗәпләнеп карыйлар иде. Малайлар карап тордылар да таралдылар. Мин бүген аларга катыша алмадым. Өйгә кирип киттем. Өйгә кайтып кирсәм, анда бая катык ашаганда күрмәде кем. 2 җиткән кызлар күрдем. Буларның берсе таза гына гәүдәле, кызыл йөзле, күк күзле. Икенчесе арык кына, сары йөзле генә, култыгында агач таяклары бар, аксак бер кыз иде. Әни миңа: "Менә булар апайларың. Берсе Саҗидә апайың, берсе Сабира апайың. Күреш" дигәч, мин әкрен генә барып кулымны суздым. Булар Сәгъди абзыйның кызлары булып, аксагы Саҗидә атлы икән. Шулай итеп, мин монда яхшы гына тора башладым.